профессор Ильяс Гомәрович Шакуровка бирәбез. Кадерле актерларыбыз, артистларыбыз, менә күптән дөньяда бит тоже 50 дистә булып бара, так дөньяда торабыз. Татар театрларында спектакльләрен күпне күргәнебез бар Казанда да, Самарда да, Әлмәттә дә. Менә шулай күңелне эзеп, бәлки настроение шунарга булгандыр, күңелне шулай кадәр тирән казып, тирән эзеп, үзәккә җитеп куелган представлениенең берсе инде бу. Иң мөһимедер бәлки шул яктан сезгә шуның өчен билдә бигелеп рәхмәт әйтәсем килә. Ышанамын, ышанамын, алдагы көннәрдә дә безнең хәзер безнең элемтәбез бар. Башка спектакльләрегезне безгә куя алырсыз дип ышанамын. Язын, көзен, кышын, киләсе кышка Алла теләсә чакырабыз. Менә без гафу итенәбез сезнең каршыгызда, безнең залыбызда шуның кадәр кеше күп булмаганга, әз булган дип әйтмим, кеше күп булмаганга дип әйтәм. Чөнки ул безнең гаеп, бездә дә гаеп бардыр, сезнең театрыгыз турында мәгълүматлар күп түгел иде әле. Хәзер менә Алла теләсә сайтыбызда язабыз, газетларда язырбыз. Рус газетадан язып, язып чыгарып тырышыбыз рус телендә, чтобы татарларыбыз татар татар теленә барып барып җитмәгәннәре русча укып белсеннәр сезнең театрыгыз турында. Шулай итеп, сезнең турында күбрәк белерләр һәм икенче чыгышларыгызга, инде киләчәк чыгышларыгызга халкыбыз күбрәк килер дип ышанам. Сезнең сезгә гафу ителмимен, но аңлатам гына, безнең сезне татар татарлыгыбызны яратмаган өчен түгел, татарлыгыбызны күрмәгән өчен түгел, мәгълүмат булгандыр, булмагандыр, халкыбыз белмәгәндер дип ышанам инде. Бездә гаеп ул, без гафу итне, без үзебез гафу итәбез. Халкыбыз өчен түгел, үзебез өчен гафу итәбез сезнең каршында. Алла теләсә, киләсе киләсе чыгышларыгызда, киләсе очрашуларда халкыбыз күбрәк булыр дип ышанам. Сезгә зур рәхмәт.